Как будто ненормальный кишилердин гана хокку бар шикелли ялгыз буларга. Ну, ты қойттың да, штамын түшірдің де, түшіріп бітір алмайсың, шылай просто завис. Кішілерінің ялгыз гана тупить етіп отыру хукукларын бұза. Тұрмыш қойны, мен өзімді тынышырақ істем. Пока. Әлі постигли инде бүтінсі бұл ялгызы нешлеп мен оңуам. Кім бұл халетіні кешерді лайк қоясың. Ну, мен бүтән планетадан. Сәлем. Біз бүгін ялгызлык турында сөйләшәбез. Сәлем. Мен Миләүшә. Мен Гүзәл. Біз Оливия Лэнг исемлі авторның «Одинокий город» деген китабын алдық бұл шығарылыш үшін. Аны Миләүшә тәқдим етті. К сожалению. Әйтәсем килә, бер кайчан да укымагыз бу китапны. Чөнки сез моңсулыктан жарахат алырга мөмкинсез. Моңсулыктан да түгел, қораңғылықтан, Шыксызлыктан. Кіші тұрмышының қораңғы, емсіз yoqларын ашықтан-ашық суретлеуден. Әмі бик ғадигіне һәм шулай қысқаша гына әйткәндә, бұл китапта автор шәһәрдә, төгәлрәк әйткәндә Нью-Йоркта яшәгән, танылган билгеле шәхесләрнең ялгызлыкны кичерү тәҗрибәсе турында яза. Аларның архивларын актарып, аларның публикага биргән интервьюларына таянып, һәм аларның иҗатларына таянып. Ул иң беренче китерә Дэвид Хопперны. Дэвид түгел. Эдвард. Ой, шоф итегез. Эдвард Хопперны. Һәм Хоппер аның картиналары алар хәтта ялгызлык турында түгел, алар ниндидер коточкыч, шыксызлык, бернинди ышык булмау, шундай кешеләр арасында, гавам ичендә кая качырга белмәү шикелле, ниндидер чарасызлык хисе анда. Һәм ул бик һәрбер картинасында куллана пыяла образын һәм яшел төсне, яшел электричествоны. Шул электрический төсне һәм шуның нәтиҗәсендә барлыкка килә шул чарасызлык хисе. Һәм менә бу китап, аның теле нәкъ шушы Хопперның картиналары шикелле тоже шундай чарасызлык хисен тудыра. Һәм бер яктан бик кызык ялгызлык турында укырга. Ул кызыксына, өйрәнә аны, чөнки төрле әдәби әсәрләрне укый, төрле тикшеренү эшләрен укый. Һәм әмма шул ук вакытта авыр да, чөнки ул шушы ялгызлык кичергән кешеләр турында яза, һәм син шунда кереп бетәсең, һәм актарып чыгара ул сине тулысынча, һәм үчиткәндәй, аларның бөтенесе ненормальный ул кешеләрнең. Һәм синдә шундый фикер туа, как будто ненормальный кешеләрнең генә хакы бар шикелле ялгыз булырга. Һәм әйе, син ялгызлыгыңа акланган, чөнки син бүтән кеше шикелле дә түгел. Сине кабул итмәде җәмгыять күпмедер. Сине җәмгыять кабул итми, син шундый бичара, әмма кара син инде компаниядә. Ну, менә шулай дип әйтергә тели шикелле. Ну, ул андый фикер әйтми, әмма ни өчен ул шундый кешеләрне генә сайлаган? Син автор турында әйтәсең, шундый кешеләрне сайлаган. Әйе, уку барышында миңа бик авыр булды, паузалар ясарга туры килде, әмма миңа бик кызык иде. Чөнки минем ул кешеләр тормышы белән бөтенләй таныш түгел идем, беренчедән. Икенчедән, гадәттә ниндидер билгеле шәхесләрнең тормыш юлы турында, иҗаты турында язганда ул кадәр үк откровенно язмыйлар. Эдвард Хопперның рәсемнәренә бәйле. Мин ул рәсемнәргә караганда ялгызлык хисе кичермим, мәсәлән. Һәм миңа ул ялгызлык турында түгел дә кебек. Миңа да шулай. Әмма мин ул рәсемнәргә караганда ниндидер тыелган әйберне күзәтәм шикелле. Ягъни кешеләрнең ялгызлыкка, бер үземлеккә хакларын бозам шикелле. Менә әйтерсең, ул аларның шәхси
пространстволарына керә, ниндидер интим пространстволарына керә, һәм шуны безгә ачып бирә шикелле. Һәм ул шундый тыелган әйбер кебек, син аны карарга ярамый шикелле. Бәлки шуңа рәхәт түгелдер ул карагач. Чөнки күпмедер үзеңдә күрәсең, менә син дә бит инде кайгыт кайтасың да, менә шулай утырасың просто диванда стенага карап. Шундый, ул вакытта син башыңда төрле уй булырга мөмкин. Әмма син менә шундый читтән күзәткәндә бик буш халәт шикелле ул. Әмма ул вакытта син ишеңдә бик күп төрле хәрәкәтләр бара, төрле хәрәкәтләр. Бармыз гына мөмкин. Теге кайттың да штамын төшердең дә, төшереп бетерә алмыйсың, шулай просто завис стенага карап. Барбыр, ул состояние, ул синеке генә. Чөнки яныңда кеше булганда син алай тотмыйсың бит инде үзеңне, барбыр. Ничектер кыен. Анда тупняк булып утырырга. Монда ул сиңа күрсәтә, кара, күпме кеше. Менә буда шулай, тегесе дә, һәм алар аркылы бит, аларны бит ул тәрәз аркылы күзәтә. Кайсы берләрендә тәрәз аркылы түгел, бүлмә эченнән күзәтә, каяндыр генә өстәнрәк. Һәм ул тагындан ниндидер жуткий халәт барлыкка китерә. Кем карый аларга? Алар аквариумда кебек просто. Вакуумда ниндидер. Менә аквариумда, менә балыклар, алар бит бер нәрсә эшли алмыйлар, алар просто яшиләр шунда. Һәм алар шунда бикләнгән, һәм теге кешеләр тоже шуның кебек, алар үз тормышларына бикләнгән, һәм алар кемдер күзәтә. Анда бит әле кайсы берләрендә менә ул күзәтә фатир эченнән, тегендә тәрәзәдән теге ягында шулай күренә шәһәр. Һәм шәһәр шундый зур кебек, анда шундый тормыш кайный шикелле, монда ул катып калган. Һәм ул бит аңа каян карыйсың ул? Кем карый аны? Шәһәр карый ул чиракта. Миңа шулай кебек тоела. Менә шәһәр шундый. Салкын, тимер, пыяла һәм бетон. Син монда үзеңнең пыялаң эчендә ярым шәрә һәм тәрәзәдән син шәһәр карап тора. Син как будто бы үзеңнең көнкүрешеңдә кебек, үзеңдәге җайлаган тормышыңда, җайлаган пространствоңда син анда уңайлы һәм рәхәт һәм җылы булырга тиеш. Анда киресенчә. Хәзер поп психологиядә без бик яратабыз бит инде шәхси шикләрне бозу дигән әйберне кулланырга, һәм мин менә шул әйберне, менә шул визуализациясы шикелле, ул кешеләрнең ялгыз гына тупит итеп утыру хокукларын боза кебек. Шуңа күрә некомфортно ул рәсемнәргә карарга миңа. Бу Эдвард Хоппер турында иде. Икенчесе Энди Уорхол. Ул әйтеп киттем инде, менә монда рәсемнәрен чыгарыбыз. Поп сәнгатьне конвейер состояниесына күчергән кешеләрнең берсе, һәм үзенең исеме булу белән генә дә ул әйберләрне күпләп ясауга карамастан, алар гел популяр булып калалар, аларны гел алалар, һәм ул шактый күп акча эшли шул рәсемнәр белән үзенең. Инде популярлашып киткәннән соң ул фабрика ача, фабрика дип үзенең остаханәсен атый. Ул көмеш дип атый бугай аны, көмеш фабрика дип атый бугай, чөнки аның интерьерда көмеш төс күп була. Һәм анда гел шундый керәләр чыгалар, анда гел кеше бик күп була, төрле үзе шикелле үк сәер кешеләр, иҗат кешеләре, һәм алар аңа менә шул конвейерны җитештерергә ярдәм итәләр. Һәм эш процессында да ул алардан шулай сорый торган була, менә хәзер менә монда нәрсә эшләргә, моны алып утырган, әллә өстәргә, монда бу төсне өстәргә, әллә бу төсне өстәргә. Һәм монда кергән шундый бөтенләй чит кешеләр дә аның эш процессын күзәтә алганнар һәм аңа үз сүзен әйтә алганнар. Әмма аның биографиясында Энди Уорхолны бик человеколюбивый дип әйтмиләр, киресенчә ул кешеләрне яратып бетерми, алардан бераз гына читтә тора. Әмма шул вакытта аңа янәшәсендә гел шау-шу булу кирәк була. Кеше тавышы, ниндидер хәрәкәт һәм тормышның кайнап торуын видимость кирәк була. Шуңа күрә ул ачык кертә, рәхәтләнеп кертә кешеләрне үзенең остаханәсенә һәм эш процессын күрсәтә аларга. Булай ул үзеннән, үзенең тышы кыяфәтеннән бик канәгатьсез була, үзен кабул итми. Ул инглиз телендә начар сөйләшә һәм шуңа күрә
интервьюлар бергенде де аннан сүз тартып алуу кыйын була, һәм аның шундый бер үзүк интервьюда на можно я буду просто говорить ля-ля-ля дип әйтә, һәм кайвакыт ул сүзләрне бозып сөйләшә, ниндидер яңа сүзләр уйлап чыгара, махсус кыланып, ямьсез итеп сөйләшә, шул рәвешле үзенең сөйләшергә оялуын, фикер җиткәргә оялуын яшерә. Һәм бу очракта бу шәхеснең биографиясында әнисе дә бик зур ролен уйнап тора. Алар зур шәһәргә күченгәннән соң Энди үзе бераз инглиз телендә сөйләшсә дә, хаталы булса да, әнисе аның бөтенләй сөйләшми диярлек. Һәм ул эшкә урнашу кыен була аңа, ул бары тик идән җыштыручы кебек шундый эшләрдә генә була, чөнки башка җиргә кирип китә алмый. Һәм тормышының азагына кадәр ул үзенең улы янында була. Энди дә үзенең әнисен бик ярата, әнисе аңа ярдәм итә, ниндидер рәсемнәрен ясаган вакытта, ниндидер детальләр өсти, һәм гел андагы шундый иҗади рухны үстереп, куәтләп тора. Әмма аның шәхси тормышы турында мәгълүмат бик аз, аның любовниклары була. Әмма менә минем шундый хис, как будто ул берсенә дә ул кадәр зур не бирми шикелле, әһәмият бирми шикелле. Һәм ул менә кызык әйбер ялгызлыгына бәйле үзенең диктофонын хатыны дип атый. Ул диктофон сатып ала, һәм шул диктофоны белән менә шул фабрикада яки башка урыннарда кешеләрнең сөйләшүләрен яздыра. Менә шундый гадәти сөйләшүләр ниндидер тусовкалар вакытында яздырып ала, һәм аларны аннан соң машинисткалар яллап, шуларны печатать иттерә, расшифровка итә. 4000 кассета яздырган ахырсы. Дөрес хатırlasam. Әйе, шулай дип хәтерлим. Кыскасы, аны бик нык кызыктыра кешеләрнең нәрсә сөйләшүе. Һәм ул гомумән бик ярата торган була бугай. Менә ул бик ярата сөйләшә торган кешеләрне. Әйе. Күп сөйләшә торган кешеләрне ул аны прям зурлый. Күп сөйләшә торган, сөйләшүдән курыкмый торган һәм теләсә нәрсә сөйләшүдән курыкмый торган кешеләрне ярата. Менә чөнки ул расшифровкаларның кайбер өзекләрен китерә автор. Алар ни о чем шикелле. Бай карыйсың. Һәм Энди Уорхолны нәкъ менә шушы әйбер кызыктыра да инде кешеләрнең ни о чем сөйләшә алулары. Һәм ул анда әйтә дә кебек әле. Ягъни кешеләр шулкадәр күп сүз сөйләшәләр, но аның артында бер нәрсә дә юк. Барбыр җиткерә алмыйлар, барбыр аңлата алмыйлар. Һәм анда бер үзектә бар әле. Кайбер кешеләр аның үзен төртмәкче булалар сөйләшергә, селкетмәкче булалар. Ничек син үзең сөйләшмисең? Ничек син үзең менә безне яздырып йөрисең? Әйдә сөйлә бер нәрсә, ничек син шундый? Ул үзе бер нәрсә сөйләми. Ул шулай бер яктан подпитывается шикелле менә шул кешеләрнең. Менә ул тоже Хопперның бер төрү бит инде. Әйе, кстати, күзәтү. Вот, Хоппер интервьюларда аннан да сүз тартып чыгарып булмаган. Хатыны сөйләшә аның өчен. Әйе. Аннан сорыйлар бер нәрсә, ул һаман читкә бора сүзне. Ничек Белмим, бәлки шулайдыр, мин төгәл әйтә алмыйм дигән шикелле формулировкалар. Бессознательно килеп чыккандыр инде. Әйе. Бәлки ул мин үземдер. Бәлки шул ялгызы кеше мин үземдер. Энди Уорхол турында тагын бер-ике сүз. Ул әйтте инде үзенең тышы кыяфәтен кабул итә алмый дип, кичкенәдән аның йөзе шадыра була, бик күп бетчәләр була, һәм үзенең беренче зур гонорарына ул пластик операция ясата. Һәм тормыш дәвамында берничә тапкыр була аның шундый пластический операциялар. Һәм иртә пеләшләнә башлый, чәче бик нык кыйла. Шуннан бик уялып, ул үзе гел шундый бер парик ясата, һәм шул парик белән йөри, ак төстәге чәчләр аның. Һәм аның шундый бер зур куркуы була, ул парик аның башыннан төшеп китәр дә, бөтенесе аның шәрә башын күрерләр һәм көлерләр дип. Кыскасы, ул гел шундый, наготове йөри инде. Киеренкелек белән. Аның тормышында була бер хатын-кыз, дусты, Валерий Саларес дигән. Ул
радикаль феминизмнің шундай бір яркий уәкилі. Мен ол кіші турында бүтінней білмейдім. Ол Энди Уорхол білән дос бола. Ол Валерий яза драма әсәрләре, ниндидер сценарийлар яза. Һәм аларның барысында да ол максимально откровенно, грубо яза, ямсыз яза. Ну, менә без иеләшкәннән инде һәм бик күп сөйләшә торган була. Һәм Энди Уорхолны шул кызыктыра да буга инде шул сыйфат Валерийда. Ул аны тыңлый, аңа кызык була аны тыңларга, һәм ул аңа мен синең әсәреңне экранга чыгарачакмын ди, мен фильм төшерәчәкмен синең әсәрең буенча ди. Мен бу турыдан җик сөйләргә дә белмим, чөнки менә ул Валерийның тормышы миндә шундый кошылыклы хисләр уятты. Юк, кошылыклы түгел. Хәзер мин үземне гаеплисем килә, ул кешене гаепләгәнгә. Әмма укыган вакытта минем аңа карата ниндидер җирәнү барлыкка килде. Ул радикаль феминистка, ул шундый откровенно, грубо бу җир йөзендә, ну, сарказм белән яза инде, әлбәттә, иратларны кырып бетерергә кирәк, хатын-кызлар гына калырга тиеш, дефектный иратларны бетерергә кирәк дип яза инде ул. Һәм в целом ул бик чәчрәп йөри торган кеше була. Һәм бер заман Энди Уорхолга үзенең кулдан язган бер әсәрен бирә. Энди Уорхол аны экранга чыгарам дип әйтә, әмма югалта ул әсәрне. Һәм бик авыр кичерә Валерий бу әйберне. Һәм килеп пистолет тотып килә дә аның фабрикасына, остаханәсенә аңа ота. Ул аңа берничә тапкыр ота, һәм аны исән калмас дип уйлыйлар, әмма ул ничектер исән кала. Бик нык яралануына карамастан, һәм аны 3 елга, Валерийны 3 елга төрмәгә ябалар, аннан соң ул психиатрия хастаханәсендә ятып чыга, чөнки невменяемый дип табалар аны. Шундый кичкенә срок бирәләр аңа, чөнки Энди Уорхол үзе аңа каршы показаниялар бирергә теләми. Ну, ул аны аңлый кебегрәк килеп чыга инде. Менә бу шундый сәер шикелле. Аннан соң бит ул бернәрсә булмагандай тормыш белән яшәвен дәвам итә. Валерий ул иреккә чыга, аның яраткан кешесе дә була буга, әле ялгышмасам. Әмма бераздан ул яңадан нәрсәгәдер бәйле, хәтерләмим, скатывается шул тормышка. Бомжевать итә башлый урамнарда. Миңа неприятный иде аның турында укырга. Вот. Ну, монда гомумән китап буе неприятный иде инде. Миңа неприятный иде, чөнки миндә шундый хис калды, автор Валерийны оклый кебек, кызгана кебек. Ул кешегә аткан пистолет белән ничек аны нәрсә беләндер оклап була. Менә миндә шул гына хис иде. Һәм менә бу китапта күпчелек шул шәхесләрнең бала чагында я көчләү, я шуның өчен нәрсәдер булган, күтәреп булмастай. Һәм алар менә шул чәчрәп торулары аша аны хәл итәргә теләгәннәр. Һәм ялгызлык шуның нәтиҗәсе буларак. Ну, монда гомумән бик сәер компания җыелган бу китап эчендә, шушы геройлардан. Һәм авторларның бөтенесен яклый кебек. Оклый кебек. Ну, сиңа алай тоймадымы? Ну, бөтенесе турында да бик нежный яза. Бик нежный яза. Һәм без хәзер ялгызлык турында сөйләшербез. Ул чыннан да авыр хис, тойгы, һәм аннан чыгып китү авыр. Әмма ул рөхсәт итми кебек шулай тотырга үзеңне. Ул хиснең авырлыгы һәм тирәнлеге, һәм шундый сине чарасызлыкка тартып кертүе. Но автор үзе шулай тирән кичерү аркасында аңлый инде ул кешеләрне һәм оклый. Ну, мин шулай кабул итәм. Бәлки шуңа миңа шулай ук бик җирәнгеч булды. Әмма ул хатынга карата түгел, менә Хоппердан башлап инде, мисал өчен, Хоппер миңа бик авыр булды укырга аны. Чөнки, ну,
ясаган ул чит кешеләрне. Ул беркайчан да натурдан ясамаган, ул истә калдырып ясаган һәм натурщица булып аңа хатыны хезмәт иткән. Әмма ул бит күпме күзәткән аның өчен. Һәм беренчедән ул монсаның ниндидер әхлакта түгел, белмим, ничектер авыр миңа кабул итәргә, менә син күзәтеп йөрисең кешеләрне, аларның бик интим мизгелләрен һәм менә шулай салкын итеп үзеңнең картиналарыңа төшерәсең. Икенчедән ул хатыны шулай ук рәссам булган, әмма ул хатынын бик кимсеткән һәм хатыны аның рәсем ясаудан туктаган һәм тулысынча үзен багышлаган Хопперны продвигать итүгә һәм үзен аңа багышлаган инде, аңа позировать итүгә. Өстәвенә ул хатынын кыйнаган да. Һәм хатынының көндәлекләрендә калган инде ул. Ялгышмасам хатларында ниндидер гаиләдә булган гауга турында язган әйберләре. Суккан хатынына, кыйнаган, сугыша торган булганнар алар йокы бүлмәсендә. Һәм миңа шуннан бик җирәнгеч һәм авыр булды. Һәм белмим, бәлки без килеп җитербез шундый моментка, без ычынлап та аклый алырбыз кешеләрнең үзләрен шулай рәхимсез тотуларын, әмма әлегә миңа кытышкы шикелле тоела һәм аны аклау в принципе миңа кытышкыч булып тоела менә бу очракта. Аны ялгызлык белән аклау шушы нәрсәне. Хотя элек мин үзем аклый ала идем кебек. Менә әле генә минем исемә төште, син әйткәч, Хопперның хатыны турында, ул бит Хоппер алданрак үлә, ялгышмасам. Хатынына караганда, хатыны үзенең рәсемнәрен ниндидер музейга илтеп бирә бит. Ә ул музейда аны юкка чыгаралар. Әллә яндыралар, әллә нишәтәләр шунда. Һәм минем хәзер теге ни булды, шундый параллель булды Валерий белән. Ул вакытта гомумән феминизм хәрәкәте ул кадәр киң җәелмәгән була бит әле. Киң җәелмәгән, шуңа өстәп бу Валерий әле шундый аның кутышкыч, әрсез һәм әшәке вәкиле. Шундый чәчрәп йөри торган. Ул үзен ишетүләрен тели. Ул үзен максималь ялгыз хис итә һәм аның ялгызлыктан котылу чарасы менә шулай күп сөйләү була. Күп сөйләү, аңлатырга тырышу, җиткерергә тырышу. Ахыр чиктә аның менә шул откровенности аны киресенчә җәмгыять этәрүгә китерә. Һәм ул ялгызы үлә фатирында, аның үлгәнлеген 3 көннән соң гына табалар. Инде аның гәүдәсе таркала башлаган була ул вакытта. Ул үзе курыккан әйбер белән тәмамлый үзенең тормышын ахыр чиктә. Монда шундый хис кала, ялгызлыкка ненормальный кешеләрнең хакы бар дигән. Һәм ялгызлык пычрана шикелле. Ненормальный түгел инде. Кем өчендер алар бөек булалар. Алар телдә йөриләр инде ул исемнәр. Алар бик популяр. Алар бик бәхетсез кешеләр бөтенесе. Һәм бер яктан, бәлки, менә биографияны укыганнан соң, менә алар бит шундый бәхетсез булганнар, каралар ничек күтәрелә алганнар дип уйлыйсы киләдер. Юк, Вообще не круто бәхетсез булырга. Аларны менә шул җәмгыять өчен ят булулары, чит булулары, һәм аларның шундый кызыл белән тамгалап куйган шикелле чәчрәп торулары бит инде популярны иткән. Әмма алар бәхетле, сәламәт балачак кичергән булсалар, алар гап-гади тормыш белән яшәгән булырлар иде бәлки. Һәм без ул кешеләрне белмәс идек. Һәм бәлки
менә ул Хопперның андый рәсемнәре дә булмас иде. Уорхолның андый поп-арт юнәлешендә ул кадәр популяр булмас иде. Аларны бик берләштерә кебек, ниндидер атмосфера, ниндидер менә карыйсың син аларның бөтенесенең эшләренә. Һәм укыйсың, һәм алар бөтенесе бертөрле шикелле. Или бу автор шулай күрсәтә инде. Мәсәлән, Хопперның рәсемнәре, Уорхолның рәсемнәре, Даджерның рәсемнәре. Миңа бертөрле күп тоелмадылар алар. Һәрхәлдә менә Тукта, мен бер Дэвид Войнарович очрагында әйттем инде, ул фотограф. Ул бик нык коточкыч авыр балачак кичерә. Әтисе аны кычый, кыйный. Әнисе әни кебек тә булмый инде аларга, аларны карамый үч баланы. Һәм алар кече яшьтән үк үзләрен-үзләре карарга мәҗбүр булалар, өч бер туган. Ә ул 15 яшеннән үк үзенең тәнен сата башлый акча эшләр өчен. Һәм ул бер яктан бу шул кадәр җирәнгәч, икенче яктан ул анда менә шул проституцияны да ярату кебек кабул итәргә тырыша. Ул аны заниматься любовью дип атай. Ул кешеләр аны кыйнылар. Кайсы берләре кыйнылар, көчлиләр, ул теләмәгән әйберләрне эшләргә мәҗбүр итәләр. Әмма ул шуннан да кеше җылысы, кеше белән якынлык кичерергә тырыша. Үзенең сүзләре буенча инде. Һәм менә бу шәхесне минем кызганасы килә бик нык. Менә шул Валерий очрагында икесе дә бик авыр балачак кичергәннәр, әмма Валерий нәфрәткә бәрелә. Дэвид Войнарович киресенчә ул сүз һәм тавыш бирергә тели җәмгыятьнең түбән катламнарына. Ул спид турында ачыктан-ачык сөйләүче билгеле шәхесләрнең берсе була ул вакытта. Чөнки бу 80нче еллар спид турында әле шулай ыкмык кына сөйләшә башлыйлар Америкада. Һәм ул вакытта әле спид ул гейлар авыртуы буларак кына бирелә, һәм аны җәмгыять тасвирлый гөнаһлары өчен җәза дип. Менә гейлар авырый бу авыру белән. Бу аларның гөнаһлары өчен дип. Ә ул үзе дә бит гей була. Һәм ул вакыттан ук ул бик нык вовлечен була менә шул компанияларга, акцияларга спид турында сөйләүгә. Аның бер шундый фотографиясе бар. Андыйдыр протест акциясына чыккан. Ул сөйләттерүләрен тели. Җәмгыятьтән җәмгыять курыкмасын дип тырыша. Җәмгыять ачыктан-ачык сөйләсен, ниһаять кабул итсен моның авыру икән һәм моның турында сөйләргә яраганлыгын, бу ниндидер табу тема булмасын өчен көрәшә. Аның шундый фотографиясе бар, ул шундый әле джинсовкадан, әле шундый күннән ниндидер ветровкадан торам шунда, һәм аның артында язылган: әгәр мин спидтан үләм икән, не вздумайте меня кремировать, минем тәнемне сәламәтлек саклау министрлыгының ишек төбенә илтеп куегыз дигән. Ул үзе дә спидтан үлә ахыр чиктә. Әмма беренче зур потрясение аның тормышында менә шул спидка бәйле инде, аның яраткан кешесе үлә. Ул шулай ук фотограф, рәссам була. Мен исемен хәтерләмим, монда фотографиясын куербыз. Һәм ул бик сәламәт кеше була. Ну менә описание буенча, менә шул кешеләр арасында ул шул кадәр нык выделяться итеп тора. Ул бик нык ярата Дэвидны. Аны бик нык илһамландырып тора. Аны продвигать итү өчен бик нык тырыша, һәм үзе дә инде ул вакытта билгеле фотограф була. Ул Голливуд йолдызларын еш фотога төшерә инде. Һәм менә шул спидтан үлгәннән соң Дэвид тагын да активрак шөгыльләнә башлый моның белән. Һәм шул авырудан үзе дә үлә. Кыскасы, ул тарихка менә шул авыру турында сөйләүне курыкмыйча сөйләүче кешеләрнең берсе була.
шулай кіріп қалған. Менә аны минем бик нык кызганасы килә. Ул юату эзләп йөри кешеләрдән, ул җылы эзләп йөри, кабул итү эзләп йөри. Һәм ул аны, менә аның проституциясе минем өчен ямьсез кебек тоелмый, куркыныч кебек тоелмый. Минем аны кочаклыйсы килә, минем аның белән сөйләшәсе килә. Ул менә монда аерым шулай язып нидә, билгеләп куя. Аның тормышында бик күп була көчләү, бик күп була ямьсез вакыйгалар, әмма шулар арасында кайбер менә шул клиентлары аңа акча түлиләр, аның белән просто сөйләшеп утырыр өчен. Һәм ул аның өчен шундый бик рәхәт, мөһим моментлар була тормышында. Давид Войнаровичның иң билгеле эшләренең берсе ул шагыйрь Артюр Рембоның йөзен, портретін йөзенә ябыштырып, битлек кебек инде. Төрле җирләрдә фотога төшә Нью-Йоркта. Һәм менә шул сериясы белән ул популярлаша да инде. Һәм шуңа бәйле автор бу китапта битлек темасы турында да сөйләшә бераз. Җирен хәтерлисеңме? Төрле бәйрәмнәрдә, шул Хэллоуинда мисал өчен кешеләрнең битлек кию, үзе дә әйтә, ниндидер бәйрәм вакытында урамда барганда бөтенесе битлектән һәм минем дә битлек киясе килә, минем шундый көчлек барлыкка килде, шул Человек-паук битлеген алып киеп куярга. Менә бу кешеләр арасында һич алай чәчрәп тормас өчен үземнең ачык йөзем белән. Һәм хәзер мин уйлап куйдым, Инстаграмдагы фильтрлар да бит инде шундыйрак бераз. Үзеңне яшерү, ниндидер аша сөйләшү. Пәрдә аша сөйләшү кешеләр белән. Техника турында шулай ук. Менә мин үземдә сиздем. Менә бу Энди Уорхол очрагында диктофон белән бөтен җиргә диктофон, магнитофон һәм фотоаппарат була аның. Ул кешеләрне фотога төшереп йөри, һәм менә шул фотога төшерү процессы, фотоаппарат ул һәм кешеләрне шундый бераз гына аерып тора торган, аны саклый торган әйбер кебек булып чыга инде. Һәм мин уйлап куйдым, менә безнең телефоннар да бит инде шундыйрак әйбер хәзер. Алар ниндидер бергәлек, янәшәлек иллюзиясын барлыкка китерәләр. Әмма чын якынлыктан читләштерәләр безне ахыр чиктә. Һәм дальше тагын да читләштерергә мөмкиндер әле. Чөнки алар безгә бөтен нәрсәне бирәләр. Алар белән теләсә нәрсә эшләп була. Мин үземдә менә сизәм. Онытма. Минем өчен стресстан качу, ул минем психиканың шундый саклану реакциясы. Стресстан качу өчен мин аны яки игнорировать итәм, яки игътибарымны башка әйбергә юнәлтәм. Мәсәлән, кичә миңа бик моңсу булды, мин үземне кирәксез итеп тойдым. Әмма минем ул турыда авызымны ачып әйтергә әллә теләгем булмады, әллә көчем булмады. Мин ничектер артка тәгәрәдем. Үземнең күпме психологка йөрү ниләре кайдыр артта калды шикелле. Мин артка тәгәрәдем и просто дәшмәдем. Һәм фатирга кайтканнан соң мин сизәм, миңа бик моңсу икәнен, минем елыйсым килә. Әмма мин моны эшлисе урынга кулга телефон алып TikTok листать итәргә булдым. Һәм ул бераз мине тынычландырды, чөнки притупилась минем ул моңсулык халәте. Һәм мин шул вакытта аңладым, мин бик күп әйберне менә шулай хәл итәм икән. Ул миңа читләшеп торырга ярдәм итә. Проблемалардан да, кешеләрдән дә, но шул вакытта ул сиңа видимость бирә, что син бик читкә китмисең кешеләрдән, алар синең тормышыңда бар. Һәм мин аңладым, нәрсәгә мин фатирда бер үзем генә нәрсә беләндер шөгыльләнә алмыйм. Миңа шул Энди Уорхолның очрагы искә төшә, үзенең фабрикасына меңләгән кеше керүе, анда ниндидер проходной двор ясавы. Мин үзем әйтәм, менә миңа ялгыз яшәү бик рәхәт дип. Әмма асылда миңа нәрсәдер эшләр өчен, иҗат итер өчен мин лучше кофейняга барып утырам.
миңа әйләнә тирәдә тавыш барса, кешеләр нәрсә турындадыр сөйләшсәләр, тормыш кайный, мин үземне алай тынычрак хис итәм. Кайсы бер кешеләр бит, мәсәлән, телевизорны кабызып куялар, өйдә үзләре генә булганда, үзләрен ялгыз хис итмәс өчен. Утларны яндырып куялар. Элементарно мин WhatsApp-ка я Telegram-га кирип чыгам. Анда бүтүн киши, бүтүн танышлар белән тадахын көрим. Алар бар. Алар киргәннәр кайчандыр. Алар бүтүнесе бергә шушында алар. Шунда яшиләр. Бер үзем түгел. Мен хәзер уйлап утырам, шулкадәр катлаулы бу турыда сөйләшергә. Ялгызлык турында. Катлаулы авыр мәгънәсендә түгел, психически авыр түгел, сүзләр табырга авыр. Һәм каян кирип китергә, менә шуны табырга җайсыз. Нәрсә белән бәйләргә аны. Менә бу китапны укый башлаганда, башында миндә шундый хис калган иде. Автор ул әйтә, менә кешеләр ялгызлыкны ниндидер куркыныч әйбер кебек кабул итәләр, читләшәләр аннан, һәм ялгыз кеше ниндидер тамгалы кеше шикелле. Ул булай да ялгыз, аңа булай да кыен, ул булай да нинди сүзләр табарга белми җәмгыятькә кушылыр өчен. Менә шул ялгызлыгы аны тагын да читләштерә башкалардан. Башкалар куркалар андый кеше белән контактка керергә. Чөнки ул заразительный кебек бераз. Һәм ул шулай итеп сүзне башлагач, мин уйладым, ого, хәзер ул безгә ялгызлыкның чынлыкта куркыныч әйбер түгел икән исбатлаячак дип уйладым. Монда киресенчә килеп чыкты. Әмма барыбер мин ичимдә ялгызлыкны куркыныч әйбер итеп кичермим. Бәлки мин бераз бутыймдыр менә ул ике халәтне, минем ичке ресурсларыма кайтуым белән нәрсәдер эшләр өчен кофейняда утыру ихтыяҗы булуы икесе ике әйбердер. Бәлки аны икесе ялгызлык турында түгелдер дә. Юк, миңа калса ул ялгызлык физическое состояние, физик халәт буларак, һәм ялгызлык психик халәт буларак. Физик халәт буларак, бик бәйләнгән инде бер-берсенә. Әмма менә бу башта булса ул ялгызлык, ул сине бик нык үстери һәм бик нык тартып үзенә тарта, упкан шикелле, ул упканда түгел, воронка ниндидер. Шулай тарта. Һәм мин точно беләм, ул дөрес язган, миндә нык шулай кичердем, по крайней мере, кешеләр белгәч синең ялгыз икәнен, алар тагын да синнән читләшәләр. Һәм син авызыңны ачып әйтәсең икән, мин ялгызлык кичерәм дип. Алар әйтәр, пока. Яки миндә дә бар иде шундый тәҗрибә. Пока. Барбар пока. Әнә шул күптән түгел булган, кыш көне язган идем мин, февраль, январь тирәсендә Instagramга пост. Ул ниндидер кисәк аңлау иде. Кешеләрнең дөньяда гомумән ялгыз икәннәрен һәм беркайчан да ниндидер бергәлек һәрвакыт иллюзия булганлыгын һәм бер вакытта да бернинди абсолют аңлашуга килеп булмаганын һәм менә икенче кеше ул синең дөньяңны барыбер танымый һәм асылда син ялгыз. Аңламый ул син ничек күргәнеңне аңлый алмый ул, мөмкин түгел просто менә. Һәм син ялгыз, син берничек тә бер була алмыйсың икенче кеше белән. Һәм шундый тирән хис иде, менә шуны кичерү. Ул хәтта авыр да түгел, ул тирән иде бик нык. Менә шундый коточкыч тирән хисләр була бит инде, мәсәлән, кайбер вакыт бик каты сагыну була. Ул авыр да түгел, но бик тирән һәм сиңа ул авыр кебек. Менә шул тирәнлек аркасында. Менә шул ялгызлык хисе шундый ук тирән иде һәм ул таныш түгел иде. Хәтта мин гомер буе ялгызлык хис итәм шикелле, төрле чагылышларында, формаларында. Ул
вообще кутушкуч таныш түгел иде. Һәм анда шулай ук язганнар иде комментарийлар. Ну, әйе, шулай дигән шикелле. Әйе, мин дә хәтерлим аны. Анда кемдер язган иде, әллә таныш хәләт дипме, әйе, шулай дипме. Мин аптыраган идем. Бөтенесе әллә постигли инде бөтенесе бу ялгызлык. Нишләп мин аңламыйм бу хәләтне? Мин хәзер мин аңламыйм. Берсендә мин язган идем депрессия кебек хәләт турында. Ансы 1 ел элек яз көне иде. Һәм мин язган идем, кем, ну, бәлки сезнең арада бардыр шундый кешеләр, бу хәләттән чыккан. Кем бу хәләтне кичерде, лайк куй. Әйе. Ну, булышыгыз әле миңа, языгыз әле дигән идем. Ну, китап укыганчы тере кешедән сорау һәрвакыт кулайрак. Чөнки миңа бер вакытта да китапның ярдәм иткәне юк. Мин һәрвакыт китаптан нәрсәдер алам һәм үземнең тормышымны шуңа куймакчы булам. Әмма ул туры килми. Мин әйтеп йөрим үземнең якындагы кешеләргә аннары. Беләсеңме, менә шушылай бит. Беләсеңме, менә ялгышасың бит әле син. Теге кеше шулай дип язган да. Бүтән нәрсәне шуның призмасы аша күрә башлыйм. Ә ул туры килми минем тормышка. Ул андый түгел. Һәм шуңа тере кешедән сорасаң, синең үзеңнең башың эшләр иде. Ну, менә куеп карар идең. Синең тормышың шушындыймы, һәм син шушындыймы, һәм синең ситуацияң шушындыймы, килешәме ул сиңа? Һәм син шулай эшли аласыңмы? Анда бер киңәш булган иде миңа, кешеләрне күзәтү ярдәм итте дигән. Шул хәләттән чыгарга, шул төшенкелек хәләтеннән. Просто барып утырасың да бер кая кешеләрне күзәтәсең, ничек тоталар алар үзләрен. Һәм мин кызыгы, ялгызлык кичергәндә җайсыз икән чит кешеләрне күзәтү. Син тирән ялгызлык кичергәндә үз аңыңда сиңа бөтен кеше сине күзәтә шикелле тоела. Как будто син пыяла аркылы күзәтмисең, как будто сине күзәтәләр. Син пыяла эчендә. Һәм әйе, ул бик нык искажает тышкы дөньядан килгән сигналларны һәм әзрәк параноик уйларда барлыкка килә. Алар сине инде чит кабул итәләр дигән. Ә чынлыкта алай булмаска да мөмкин. Аларга барыбер бит инде. Безгә барыбер. Ул чит кешеләрне син күзәтә алмыйсың, чөнки алар сине күзәтәләр кебек. Син бернинди теге тынычлану ала алмыйсың аларны күзәтүдән. Шуңа ялгызлык хәләте ул кыскасы аңа бирешергә ярамый. Аңа рөхсәт итәргә ярамый, баш-баштаклык аларга. Ул бер яктан син ниндидер чистарыну ала аласың аның аша, әмма әгәр син бик сәламәт булсаң, психик яктан, һәм син аңлый алсаң, чынлыкта ялгызлык синең өстенлегең икәнне. Ну, ягъни син ялгыз кала аласың һәм синең үз пространствоңа хакың бар һәм үзең теләгән нәрсәләрне эшләргә, мисал өчен. Күп очракта ялгызлыкны кичерә депрессив кешеләр һәм миңа калса кичкенә вакыттан җәмгыять тарафыннан бик кабул ителмәгән кешеләр. Һәм мөгаен шушы ялгызлык аларда менә бу китапта шулай тасвирлана һәм мин үзем шулай тоя идем. Мин особенный дигән фикер уята. Ну, мин бүтән планетадан. Әйе, мине кабул ит. Мөгаен мин бүтән планетадан. Һәм бу тагында читләшүгә китерә. Бер яктан син үзеңне бик түбән кабул итәсең, икенче яктан ниндидер мани величие барлыкка килә. Ул икесе бергә. Һәм менә бу хисне җиңгәнче алар яшиләр синдә. Һәм бүтән депрессияларга шушы ялгызлык хисе тартып кертә. Һәм киресенчә, бүтән депрессиялар сине тартып кертә шушы ялгызлык хисенә. Һәм ярамый аңа бирешергә. Һәм ул җиңелрәк аңа бирешмәү, әгәр дә синең яныңда ниндидер, син булдыра алганча тулы бүтәнлеге белән сөйләшә ала торган кеше булса, ачылып сөйләшә ала торган кеше булса. Мәсәлән, минем тормышта син бар, тагын берничә кеше бар. Ул барыбер бик нык ярдәм итә.
ялгызлыкның куркыныч вариантына тәгәрәмәскә. Чөнки әйе, без бер-беребезнең дөньяга карашларын тулы бөтенлеге белән танып белә алмыйбыз. Әмма безнең арада максимально җылы мөнәсәбәтләр һәм хәтта без кабул итә алмасак та, без тыңлыйбыз. Менә шул тыңлау гына да ниндидер заземляет бераз. Сине тыңлыйлар, сине ишетәләр. Менә шул Валерий очрагында ул кычкырып йөргән бит инде. Әмма аны бит тыңламаганнар. Аны ишетергә теләмәгәннәр. Әгәр дә син тормышында сине ишетә белә торган кеше бар икән, шуңа күрә бәлки ул Энди Уорхолның аның кулдан язган әсәрен югалтуны шулай авыр кичергәндер. Ул бит инде аны үзенең тыңлаучысы, ишетүчесе дип кабул иткән. Әмма ул андый булып чыкмаган. Вот сиңа ул противно, ә миңа ул шундый таныш. Менә шушы момент. Менә андый моментларны мин ничектер кабул итә идем. Предательство түгел, просто миннән читләшү һәм миңа карата хөрмәтне югалту һәм мине все бүтән кирәкле кешегә санамау һәм коточкыч ачу һәм үпкә барлыкка килә иде. Теге китап искә төште «Стресс в большом городе». Ул бит әйтте, кешене үзең генә калдырырга ярамый үзе белән диде. Вот. Һәм идеаль шәһәр ул кешене урамга башкалар янына чакыра торган шәһәр. Абсолютно шулай. Безнең ичтә вообще нәрсәләр бар. Әллә уйлар. Һәм мине шундай аптырата инде ул. Ну, менә отшельниклар бар бит. Алар нәрсә кичерә икән? Кайсы отшельниклар? Ну, ялгыз яшәүне сайлаган кешеләр бу очракта. Просто бер үзләре яшәтергән. Әйе, физик ялгызлыкны сайлаган кешеләр. Ну, менә физик ялгызлык ул һәр вакытта да мондагы ялгызлык түгел. Алар нәрсәдә ни табалар соң үзләренә тоякны үзләрендә? Әллә аларга табигать белән бергәлек нидер ялгызлык хисеннән кутылырга ярдәм итә микән? Бәлки, әмма андый кеше үсештән тукты шикелле миңа. Ну, Менә яшәгән идек, хәтерлисеңме? Юк. Стерфта утырганда без бер-беребездән интервью алдык бит. Һәм анда кайсы кешенең фантазиясы күбрәк? Тумыштан, җәмгыятьтән читтә яшәгән кешенеңме? Әллә бик күп укып, бик күп мәгълүмат Аны мин сорадым бугай синнән. Әйе. Син әйтте икесенең дә. Ике төрле фантазияның дигән. Тегесе уйлап чыгара үз башыннан. Аның воображениесе яхшырак эшли. Ә тегесе үзе күргәннәргә таянып тудыра ала дигән идем. Ә син әйткән идең бугай тегесенең аның артык юк дигән шикелле. Отшельникның. Да. Менә хәзер Шундый сәер һәр вакыт хыяллана идем отшельник булырга. син бит әйтәсең, нәрсә дип әйттең син? Соңгы фикерен мин уже оныттым. Менә шу отшельникка бәйле. Он деградирует. Деградирует дидең. Әйе. Просто мин аны әлегә аңладым. Без үсәбез кешеләр белән мөнәсәбәтләр нәтиҗәсендә. Без үзебезне таныйбыз шулай. Ой, миллион кеше язгандыр инде моңарчы. Ну, мин моңа үз башым белән килергә уйладым инде, укып түгел. Һәм ул кадерле үзең килгән әйбер. Ну, мин бит чынлап та бер үзем яшәргә хыяллана идем. Юк, менә мине берәү дә аңламый, һәм мине бу җир рәхәтли, берәүнең дә аңламавы һәм аңларга теләмәве һәм читкә тибәрүе, һәм мин үзем генә яшәячәкмен. Син нәрсә беләчәксең үзең турында алай иттереп? Син мондагы проблемалар турында нәрсә беләчәксең син? Без дөньяны социум аша танып беләбез инде. Менә әле генә мин уйлап куйдым. Хәзер мин бутамындыр дип үмитләнәм инде. Кеше, эволюцияның башларына китсәк, кеше әле сөйләшергә өйрәнгән генә башлаган вакытларга, аның бит инде фикерләве дә примитиврак булган. Бүгенге кеше кебек фикерләмәгән бит инде ул. Аның барысы да гадиерәк һәм тәртиптәрәк булган инде. Ак, кара, начар, яхшы, минеке, синеке, минеке, чит. Һәм аңа сүзләр дә күп кирәк булмагандыр кебек, улай берләрне аңлатыр өчен. Эволюция барышында шул
социумда хәрәкәт барышында яңа нейрон бәйләнешләре барлыкка килеп, кешенең фикерләведә үскән дип әйтеп була микән? Мен каяк түлим, бәлки ул вакыттагы киресенчә югарырак тору, фикерләү ягыннан. Үскән. Ярар, үскән дип уйлыйк. Хәзерге кеше күпкә акыллырак дип уйлыйк. Воображениесе үскән, бик гади әйткәндә күбрәк әйберләр турында күпкә төрлерәк итеп уйлый башлаган. Төрлерәк тасвирләрдә. Әйе. Һәм менә шулай бара, һәм сүзләр дә арткан бит инде ул процесста. Алга таба ничек булачак ул? Сүзләр тагы да артачакмы? Менә сүзләр артуга карап безгә бит җиңелрәк түгел аңлатырга үзебез әйтергә теләгән әйберләр. Әллә минемә шулаймы? Бәлки мин бик аз сүз белән шуңа күрә миңа аңлатырга кыендыр. Фикеремне. Кайбер вакытта мен хәзер шулай тойлап, просто җитәрлек күп сүз белмибез шуңа һәм Мин ансын төгәл беләм, ниндидер сәнгать әсәрләр турында сөйләгәндә, әдәби әсәрләр турында сөйләгәндә, мин үземнең белемем җитәрлек түгеллеген тоям һәм миңа аңлатырга кыен, сөйләргә кыен. Миңа менә шушындый теге әйбер бар бит әле. Әнә шулай сөйләшәсе килә минем. Менә шулай ук булды минем Зөлкарнәй турында сөйләшкәндә мәсәлән. Шуңа күрә без матур әдәбият турында сөйләшмәскә булдык бүтән. Менә социологиягә бәйле, культурологиягә бәйле, психология, фәлсәфә турында сөйләшкәндә җиңелрәк. Мен һәрвакыт сөйләшәсе килә, әнә теге әйбер бар Чөнки анда терминнар ул кадәр кирәк түгел кебек. Әдәбиятны анализлаганда кирәгрәк шикелле. Әйе, ул мәсьәләдә шулай. Әмма үземнең хис кичерешләремне аңлатканда, хәзер минем менә рухи сәламәтлеккә таба барган вакытта, менә шул терапия процессында мин үземне бераз аягымдан ныграк басып тора башлыйм кебек. Миңа җиңелрәк яшәргә, миңа җиңелрәк суларга, мин үземне нитмим, ашамыйм. Үземнең нервымда уйнамыйм, үземне кабул итәргә өйрәнәм әкренләп. Һәм әмма шуңа бәйле рәвештә минем фикерләвем деградирует кебек, образлы фикерләвем деградирует кебек. Мин шигырь язмакчы булам, минем башыма фикерләр генә килә. Әйе, мин тоже шигырь язмакчы булам, минем башка ниндидер. Шигырьләр, фикерләр, ул мавитон, юк. Син фикерләрдән генә яз. Кызык инде. Кайсы бер чиракта фигыльләр белән язу бик киресенчә бик кызыклы килеп. Потому что сиңа ул хаста түгел, кстати, фигыль куллану. Мин башыма ярар анда рифмаларны, фигыльләрне рифмалаштырмыйм. Туташ фигыльләр генә килә башыма. Вот язар дисең фигыльләрдә. Һәм миңа хәзер шундый авыр аңлатырга үземнең эчтән кичергәнемне. Үземә теге таныш белешләр арасында мин хәтта не пытаюсь так кебек аңлатырга. Менә яраткан кешем очрагында миңа бик мөһим аның белән аңлашу. Мин бик күп сөйли башлыйм. Просто бик күп сөйлим. Туктаусыз сөйлим. Тегеннән монда сикрәм. Һәм аннан соң барыбер аңлатып бетерә алмадым бит мин моңа нәрсә әйтергә теләгән. Әшә шундый таныш. Ул бит үзенең призмасы аша кабул итәчәк ул әйберләрне барыбер. Аңлыйсың, ул минем үпкәләтмәдем микән хәзер ниндидер сүзем белән дип. Мин аны түбәнсетмәдем микән? Яки мин үземне түбәнсетмәдем микән? Безне һәрвакыт үзенең призмасы аша кабул итә бит инде кеше. Әйе. Ул шигырьләрне син теләгәнчә аңлый дип уйлыйсың, что ли, син яздың да. Син телисең, что ли, ничек тора? В смысле, менә вот син ничек яздың, шулай аңлый. Әйе. Ансын мин инде күптән кабул иттем. Шигырь ул укучы. Шигырьнең мәгънәсе ул укучы. Һәм аның менә моны аңлата дип язу дөрес түгел. Әгәр автор үзе шулай тәкъдим итми икән үзенең иҗатын бер мәгънә белән, нәрсәгәдер тартып китәргә тырышу бер генә мәгънәгә, ул мәгънәсез әйбер шикелле тоела. Моны мин кабул иттем инде. Әмма гадәти бытовой ситуацияларда кешеләр белән аңлашканда, мине ул борчый генә. Бер яктан ул миңа погруженность җитмәү шикелле. Менә минем күз алдыма килә берничә кеше супер яхшы аңлата торган үзенең уйлаган нәрсәләрен. Җөмләләргә салып әйтә белә торган һәм сүзләргә салып әйтә белә торган. Һәм хисләрен, бар шундый кешеләр үзләренең хисләрен аңлата белә торган сүзләр белән. Шундый точно әйтеп, син точно беләсең аны точно аңлаганыңны.
Мен ондай кишилер көргөн жок. Мен бар. Хислер мәгънәсендә мен вообще тупой итеп хистәм үземне аңлату мәгънәсендә. Аңлатуыңа түгел, үзең өчен табу әле ул менә хәзер нинди хис кичерәм мин. Минем әйтәсе килә, миңа начар. Конкретно ничек начар? Мин сүз таба алмыйм. Ягъни эмоция таба алмыйм. Кыен дип әйтәсе килә. Менде дә шулай. Ну, әйе мин аны нидер физик ощущенияларга төреп аңлата алам, әмма барбыр не то. Мен белмим, бәлки ул тумыштан бирелгән сәләттер. Чөнки бик кирәк андый кешеләр. Һәм мин караган идем, ниндидер ялгыш YouTube'да очрадым, әллә кая кирип киттем инде. Күптән түгел банальность турында. Әллә ничә ел элек төшерелгән видео инде. Бер апай анда сөйли, безнең тормышта банальность тантана итә дип. Ягъни без ниндидер сүз төгәл сүз сайлау урынына без просто ниндидер кабул ителгән сүзләрне әйтәбез. Мәсәлән, жесть дип әйтәбез. Нәрсә ул жесть? Ну, миңа бик хас инде ул жесть, ужас, ура, капец. Нәрсә ул? Нәрсә хис итәм менә ул моментта? Мин просто әйтәм, һәм аның бернинди мәгънәсе дә, бәясе дә юк шикелле. Ну, бар инде менә. Междометие урынына мин әйттем. Әйе. Бик күп эмоцияны шулай баралар да бүтән шул бер жесть сүзенә барып тоташалар. Һәм бу аңны тагын да банальләштерә. Һәм без тупойланабыз. Тагын да. Ну, не хочется быть тупой. Думайте. Зрек мәгънәлерәк буласы кирәк инде. Миңа менә беренче потрясение булган иде. Бер-беребезне аңламауга бәйле шундый моңсу халәт. Маратка бәйле. Без аның белән сөйләштек тә, гаилә коруга мөнәсәбәтебез турында. Мин аңа әйттем. Ә син беләсеңме, быел безнең йөри башлаганга 2 ел була. Син көнен беләсеңме? Ал белмим. Аның өчен андый бүленеш юк. Без йөри башладык дигән. Ә минем бөтен әйберләрне киштеләргә, тизергә ияләшкән аңым белә, безнең йөри башлаган көнебез ул мин аны узаклап кочаклап торган көн. Һәм ул 17 октябрь. Һәм ул башланды кофе с толком кофейнисында. Аның өчен юган әйбер, аның өчен без просто аралаша башладык, кайсыдыр бер моментта, һәм ул шулай бара. Аны этапларга бүлми ул. Ә мин бөтен әйберне этапка бүләм. Минем аңа гашыйк булган көнем. Минем аның белән элемтәгә чыгып карарга теләгән көнем. Аның миңа кире элемтә тәкъдим иткән көне. Безнең беренче күрешкән көнебез. Безнең беренче кочаклашкан көнебез һәм безнең йөри башлаган көнебез. Һәм миңа шундый моңсу булды. Бу кеше бөтенләй башка төрле фикер йөртә икән мөнәсәбәтләргә бәйле. Ә мин аналай уйламаганда идем. Ул минем шикеллерәк кабул итәдер дип уйлаган идем мөнәсәбәтләрне. Минем шундый разочарование булган иде. Аннар миңа киресенчә кызыклы булды. Шундый ике төрле нитәбез икән, оказывается. Дип уйладым. Миңа бик ошады. Анда Давид Войнарович турында язганда, ул сексуаль якынлык турында яза. Һәм ул аның китабына бер үзек китерелә монда. Һәм ул бик җылы ул үзек. Аны ул кешене яратканда мин шуларны күрдем. Мин шуларны тойдым дип яза ул анда. Һәм автор, бу китапның авторы әйтә инде, миңа аеруча кадерле аның соңгы юлы ди. Анда язылган, мин күрдем аның мине ничек ичке тормышымның сүзсезлегеннән арындыруын. Шундый дәшмәвеннән арындыруын дип. Һәм
Автор яза инде сексуаль якынлыкның аңа бәйле хыял ул нәкъ менә шушы тән аша, шушы тәндә яшәгән, шушы тән хезмәт иткән, тән булып хезмәт иткән төрмәдән арыну, менә шушы хыял ул. Һәм ул чынлап та, миңа калса ул бик популяр тойгы кебек. Бик Шуны теләүме? Сексуаль якынлык аша үзең ялгызлыгыңны юкка чыгарырга теләү, ялгызлыгыңнан арынырга теләү. Менә мине кабул итәләр һәм мине яраталар. Мин ялгыз түгел бит. Минем күз аллавымда физик якынлык, әгәр дә ул бер-берсен ярата торган һәм бер-берсен яратучы һәм хөрмәт итүче ике партнер арасында булган чиракта, ялгызлыктан кутулу түгел инде, ялгызлыкны кичермәүнең иң ни ысулы, көчле ысулы. Чөнки монда тән белән дә кушылу бер яктан. Һәм икенче яктан ул бит инде уязвимость бик каты. Һәм тән белән уязвимость, һәм аң белән уязвимость. Икесе бер-берсен хөрмәт иткән партнерлар арасында ул ачыктан-ачык проговаривать итүне дә аңлата бит, үзенә нәрсә кирәген, үзенең ничек яратканлыгын. Һәм ул шундый имин шартлар тудыруга китерә. Һәм ул вакытта син как будто бы менә булдыра алганча нык якынлашасың менә шул ялгызсызлыкка. Барбыр ни түгел. Абсолют ялгызсызлык түгел, барбыр. Шул ук вакытта бик куркыныч, чөнки ул максималь уязвимость, һәм анда нәрсәдер кичкенә генә аңлашылмаучан килеп чыкса, менә шул моментта. Син ул потрясение кебек кабул ителергә мөмкин. Ул бит бик зур кыюлык, бик зур риск. Уязвимостька бару. Чөнки миңа шулай тоела, күп кешеләр менә шул проговаривать итмәү аркасында үзләренең хис кичерешләрен, анда бу интим якынлыкка да кагыла, һәм шул вакытта просто кешеләрнең үзара аралашуына да кагыла. Просто аралашудан һәм интим процесстан ләззәт кичермиләр. Барбыр үзләрен аңламаган кебек чит итеп хис итәләр. Һәм миңа ул аңсыз рәвештә читләшү кебек. Менә ул кирәккә санамау, мәсәлән, тулысынча аңлашып бетү өчен сөйләшүләрне. Менә бар шундый кешеләр, кайбер парлар шундый ике төрле кешедән тора. Бер яганың бүтән нәрсәне менә досконально сөйләшергә кирәк, ни өчен килеп чыкмады безнең менә монда нәрсәгә без аңлашмадык менә шушында. Тегесе әйтә. Все нормально, нәрсәгә инде, нәрсәгә син моны актарасын тагын. Әйбәт кенә бит әле син. И менә бу кешегә авыр тегесе шулай әйткән моментта, теге кешегә авырмысы шулай әйтә актарып чыгарыйк инде, әйдә бүтән алай кабатламыйк дип торган вакытта. Һәм әгәр шунда ике яклы шикелле. Мин үзем менә шулай тегесе инде, һәм миңа тоела, әгәр сөйләшеп тормыйсың икән һәр вакыт, ниндидер сөйләшелмәгән, килеп чыкмаган шул аңлашмаган моментларны калдырасың икән, калдырып барасың икән, алар тупланалар һәм сезне ерак айталар кебек. Һәм шулай сөйләшергә теләмәү, ул салкынлык кебек мөнәсәбәтләргә карата ниндидер салкын караш шикелле. Икенче яктан бәлки тегеләй сәламәтрәктер. Бәлки сезнең пространство күбрәк торган мөнәсәбәтләрдә, мисал өчен. Сөйләшмәгәндәме? Менә
ойрым кечиргенде. Bilmiyorum. Анда фантазия күбрәгендә, бәлки анда страсть күбрәк буладыр. Ну, максимально авырту әйтер, авыру әйтер. Минем күз алдымда. Мин икенче ярга бәреләм гадәттә. Мин сөйләшергә, миңа кирәк сөйләшергә, миңа аңлашырга кирәк бик каты. Әмма мин шул кадәр телим бөтен әйберне киштәләргә тезеп аңлатып куярга, аңа бүтән кире кайтмас өчен. Шуңа бәйле мин үземнең всемогущий түгел икәнемне онытам. Һәм миндә гиперконтроль хисе бик көчле. Мин үземнең бөтен әйберне контрольдә тотып бетерә алмавымны онытам. Һәм миңа менә еш кына җитми, менә шулай заземляться итү һәм без хәл итеп булмый торган әйберләр булачак. Без бер-беребезне аңламый торган моментлар булачак. Әмма иң мөһиме без шундый жизненный мөһим әйберләрдә аңлашырга тиешбез. Шундый бик нитсәк, гадиләштерсәк, без бер-беребезне аңларга тиеш. Финанс мәсьәләсендә, минем өчен мөнәсәбәтләрдә ул мөһим. Без бер-беребезне аңларга тиеш. Кайда ничек яшәү мәсьәләсендә biz ничек күрәбез, без бергә яшәргә телибезме, әллә безгә ялгыз бергә яшәмәү дә нормальмы? Һәм интим мөнәсәбәтләрдә без бер-беребезгә нәрсә кирәген, ничек кирәген аңлашырга тиеш. Һәм шулай ук күп очракта мөһим дин мәсьәләсе. Менә хәзер сугыш башлангач, миңа шул кызык булды бер ara. Булды микән шундый парлар кардинально төрле фикердә булуын аңлаган в какой-то момент? Юкмы? Булгандыр инде. Кытышкыч дип уйлап куйдым просто. Сөйләшмәгән парларда бәлки булгандыр инде ул. Менә шундый вакытта да ниндидер, менә мәсәлән миндә аңлау булды. Вдруг минем якын кешем минем шикелле уйламаган булып чыкса. Ну, менә мин бүтән кешене төрле фикерле килеш кабул итәм, итәргә тырышам. Әмма ул минем иң якын кешем булса түгел. Иң якын кешем булган очракта мин алай яши алмас идем шикелле ул кеше белән. Менә шушы әйберләр чирагында ачыктан-ачык сөйләшеп, бер-береңне аңларга тырышу бик мөһим, калган әйберләр ул кадәр үк мөһим түгел дигән әйберне мин үзем өчен кабул итәргә һәм ышанырга тырышам. Әгәр дә мин шуны үземә искәртеп тормасам, миндә моны хәл итәргә, тегене хәл итәргә, моны турында сөйләшергә дигән ни барлыкка килә һәм минем очракта ул бераз үземнең партнерны сындырып кору теләге дә, үземә яраклаштыру. Менә мин шулай кабул итәм һәм аның да шулай кабул итүен телим. Дигән әйбер. Шуңа күрә миңа бераз гына расслабленность җитми. Монда тагын кызык фикер бар. Тел турында. Язык штука общая дигән. Мы не способны мыслить без языка, а язык по природе своей игра общественная. И в смысле обретения его, и в смысле передачи. Ягъни без... Ну, менә монда тоже җәмгыять кирәклеге чагыла. Без чынлап та сүзләр белән уйлыйбыз бит инде. Ну, нидер телдә уйлыйбыз. Ну, мин уйлыйдым, бәлки без образлар белән уйлыйбыз дип. Ну, кайбер әйберләр, мәсәлән, минем башымда образлар белән уйланыла. Хәтта образларда түгел, мен аңлата алмыйм. Просто, мәсәлән, мин кайвакыт уйлыйм, нәрсәндер эшләргәме, юкмы дигән ни барлыкка килде дигән минем башымда. Каршылык. Һәм мин бер секунд эчендә ул әйберне эшләмәскә карар кылам ди. Әмма мин аңлата алмаячакмын нәрсәгә эшләмәскә карар кылганымны, чөнки ул минем уй формасына да әйләнеп бетми әле. Образ формасына да әйләнеп бетми. Шул кадәр тиз бара процесс. Минем аны русча до мысль дип әйтәсе килә, менә ул әйберне халәтне баштагы. Ул образ түгел, ул уй түгел әле, анда сүзләр юк. Миндә хәтта аларда сүз белән бугай, тынык кына кичкенә шрифт. Һәм бик каты шикрәйеп карасаң, син бәлки укый да аласың. Нидә кыш көне декабрьдә
охырысы чындай ат создырган эми 2 күн сүйлөшмөй турдум энди. 2 күн бүтүнлөй оозуна ачып сүйлөшмөскө ойладым. Yazышмаска, сүзлөр кулланмаска в общем. Һәм кишилер менен оролушканда да кулланмаска минимум жазып, мен прям керек болса инде. Заметка yazarга. Меня, пожалуйста, фильтр надо кайфеди. Һәм мен шулай уйлагач та, кишилер янынан киткәч тә, өйгө кайткач беренче кичтә акция башланган игълан иткәч тутунду менин баш терроризировать итергә мени сүзләр белән. Пыты бер туктаусыз сөйләшә, бер туктаусыз менә мондай нәрсәдер бара. Ул тынычланып торды. Кайчан? Кешеләр белән сөйләшмәгәндә. Менә шул акция процессында. Акция процессында башланды. Акция башлангач, синең башың сөйләшә башлады. Аңладым. Үле яздым, ул икенче көнне ничек чыдап бетерергә белмәдем мин. Что за шайтан уянды минем эчтә? Ул реально сөйләште, татарча да, русча да. Просто щуп кебек булды. Һәм кешеләр белән аралашу, ул щупны әзрәк щуп савытына тутыру кебегрәк. Шундай ощущение барлыкка китерә. Һәм монда да бит бар иде ул әйбер. Менә Энди Уорхолнан кассеталарга яздыру турында, ахырдан ул бит әйтә, менә шул отходны матур савытка салу кебегрәк дип. Менә шуны яздырып, печатать итү процессын. Менә шул ни о чем сөйләшүләрне матур итеп оформлять итү. Нәрсә белән без хәзер шөгыльләнәбез. Әйе. Менә ул әйтә. Менә шул ни? А дип атала. Менә шул роман, расшифровка. Просто А хәреф. Силится показать, что чистосердечная исповедь имеет не больше внутренней ценности, чем разговор о 20 миллиграммах бифетамина или выдохшейся кока-коле, и одновременно подтверждает важность, если не красоту, того, что люди в самом деле говорят и как они это говорят. Таково великое, путанное, бесцельное, бесконечно неоконченное дело обыденного существования. Вот что нравилось Уорхолу, вот что он ценил, и это подтверждает завершающая строка где Билли имя по псевдониму недосилешущей бракшины. Билли имя, подытоживая все это беспорядочное предприятие извержений, выкрикивает из хлама в книгу, в сосуд, то есть, посредством которого приходящее и мусорное окажется освящено и сохранено. Вот. Мина Шулушада. Чистосердечная исповедь имеет не больше внутренней ценности, чем разговор о выдохшейся кока-коле. Просто сүзгенә. Примерно то, что айтыла башы исәнлектә. Әгәр бигрәк тә син аңламый торган кеше белән сөйләшсәң. Мин үземнең ялгызлыкны кайчан беренче тапкыр хис иткәнемне хәтерләмим. Ул шулай әкренләп кенә минем аңыма килде кебек. Әмма менә кичә мин аны көчле тойдым. Ул хис менә нәрсәсе кызык. Ялгызлыкны хис итә башлагач, минем сөйләшү теләге кими. Вроде бы киресенчә сөйләшергә кирәк. Минем аңлатасы килми башлый. Шундый тел бәйгәне. Һәм аң шулай утырып кына тор, сөйләшмә. Син хәлең юк, син ордаңды. Һәм мин шулай кайттым да, шулай утырдым узак. Аннары идәнне юдым. Гадәттә мин ижештырганда идән юганда миңа музыка кабызырга кирәк. Анда минем музыкада кабызасы килмәде. Мен просто телефонны диванга аттым да, шулай ашыкмыйча гына идәнне юып чыгардым. Әмма миңа бу авыр халәт түгелде. Просто әгәр дә ул тоташ ниндидер периодта барса менә ул халәт, ул күпкә катлауланадыр кебек. Менә минем бер көн шулай. Һәм миңа рәхәт, мин көч туплыйм әкренләп. Үз эчемнән. Кемдер ойлар буе шулай яшәсә. Менә миңа беренче көннән үк инде ялкаулык хисе барлыкка килде, сөйлисе килмәү теләге. Анда кеше бөтенләй бота кебек. Һәм җавап кебек җәмгыять үзе дә аны ишетмәскә теләге, ишетү теләге бетергән микән җәмгыятьтә аны.
сен ұзақ сөйлешмеші тұрсаң. Менің шундай бір болып алды. Мен бетінде кішілер біле оралышыра қорқайдым бір ара, яңа кішілер білен. Менің психологқа бара башлағаш ол бітті. Мен шундай кіші инде деп оқылайдым, әмма психологқа йөрү процесында мен шундай кіші деп түгел, бұл өзгертіп була тұрған, өзіңе ярақлаштырып була тұрған әйбер екенлігін аңладым. Һәм миңа қызық була башлады кішілер белән аралашу, яңа кішілер белән танышу, һәм бик җиңел бирелә башлады. Һәм какой-то момент мин аңладым, мен шундай кіші инде дип аралашудан куркып яшәгән вакытта мин күпме элемтәләрне ычкындырганмын. Мин бит шулай яшәүне дәвам да итә алайдым. Һәм аннары куяга төшәм дисең, менә ул кешене шундай күп әйберләргә чакыралар, ул тегендә монда йөри, ул шундай на виду һәм классный проектлар эшли. Мин шулай утырам. Аннары мин бит үзем читләштем. Мин бит үземнең бүтән тышы кыяфәтем белән, үземнең Инстаграмны ничек алып баруым, кешеләр белән ничек сөйләшүем белән үземнең үземә җәмгыять кирәк түгеллеген күрсәтеп килдем. Нәрсәгә мине җәмгыять чакырырга тиеш куядыр дигән уй барлыкка килде. Хәзер мин кешеләр белән аралашудан рәхәтлек кичерәм. Әмма аның икенче ягы да бар. Мин бик нык арыйм кешеләр белән аралашканнан соң. Аеруча якын кешеләр белән булмаса ул. Чөнки мин кирәгеннән артык якын кабул итәм. Үзем аша үткәрәм күп кешеләрнең кичерешләрен. Ул бик нык выматывает. Чөнки син барып бер әйбердә хәл итмисең, син просто үзеңә аласың аның ниндидер авыр эмоциясын. Һәм үзеңдә тотасың менә ул әйберне. Һәм хәзер мин әкренләп өйрәнә башладым, үзем аша үткәрмичә генә тыңларга кешеләрне. Әле минем ул бик яхшы килеп чыкмый, чөнки мин бәргәләнәм, яки мин бик эмпатична кеше белән сөйләшкән вакытта. Тулы кеше белән кичерәм, миңа авыр була. Яки мин бик нык отвлекаться итәм һәм ишетмәмешкә салышып утырам. Ничек аны килергә? Яны син аңың белән шушында, но хисләрең белән монда түгел. Ничек шундый эшләргә? Миндә тоже шундый нәрсә бар. Попутка белән йөргәндә постоянно килеп чыга инде ул. Барам попутка белән Казанга, кайтам попутка белән Казаннан. Һәм андагы абыйлар миңа үзләренең күңелләрен бушата башлыйлар. Нәрсә ул гына шундый кешеләрләге. Мин видимо шундый шулай күренәм. Син йөзең шундый. Тыңларга ярата торган кеше. Эмпатия. Мин мәсәлән ниндидер машинага кіріп отырышқан наушникларны киіп қоям. Өлгөрмәсәң. Кіргенде өлгөрмәдем. Миңа бик сөйләмиләр. Мин попутка белән бик йөрмим. Мин бик аптырыйм, конечно, попутка белән йөргән кешеләргә. Мин куркам попутка белән йөрергә. Минем өчен ул бәлки берәр кайчан мин йөри башлармын. Аны таксида йөргән вакытта, мәсәлән, мин башта вежливо булырга тырышып, тыңларга тырышып утыра идем. Вникать итмичә генә инде, просто тыңларга. Хәзер мин абсолютно үземнең эмоцияларымны, үземнең ички ресурсларымны, аларның тарихларын тыңларга тотасым килми. Шуңа күрә мин бүтән тышкы кыяфәтем белән даю понять, что миңа кызык түгел сезнең нәрсә сөйләүегез. Мин бик куры җавап бирәм. Мин отвлекаться итәм. Или просто тыңламый башлыйм в какой-то момент. Сөйлим, мин тыңламыйм. Миңа кызык һәм ул нормально, бер моментка хәтлек. Ул сиңа әйткәнче, мин сине загрузил инде хәзер дигәнче. Һәм шулай дип әйткәч, мин чынлап уйлый башлыйм. Әйе, син мине загрузил. Миңа нормально иде моңарчы. Мин просто ниндидер үземә тәҗрибә алып бардым анда. Уйланып бардым нәрсәләр турында, ул әйткән әйберләр турында. Менә ул шулай дип әйткәч, чынлап та, наверное, мин шулай тоерга тиештер үземне. Һәм икенче тапкыр ул шулай дисә, мин точно менә шушындай булып чыгам. Надеюсь, мин сине там бер кайчан да очратмам. Сосуд для эмоций. Соңгы вакытта миндә шундый көчле ихтыяҗ манипуляцияларсыз сөйләшергә.
яғни сүзләрне туры мәгънәсендә кулланып, ачыктан ачык әйтеп сөйләшергә. Ешкына бит инде мәсәлән кеше үзенең үзенә бәйле эчке ризасызлык, канәгатьсезлек нәтиҗәсендә ниндидер фразалар әйтергә мөмкин кешеләрдән җылы һәм игътибар өмет итеп. Мәсәлән, ул әйтә: "Бүген мин матур түгел инде, дип. Яки мин сине туйдырганмындыр инде, дип. Һәм минем ихластан син мине туйдырдың дип әйтәсе килә. Һәм мин җәмгыятьтә менә моның нормага әйләнүен телим. Кешеләрнең турыдан-туры әйтүен, эмоцияларсыз. Әгәр дә кеше сорый икән, мин аңлыйм ул кешенең нәрсәгә сораганын. Ешкына кеше үзенең әңгәмәдәшен кайгыртып сорамый ул әйберне: "Мин сине туйдырганмындыр инде, дип. Ул просто ичке гаип хисе кичерә бераз, күп сөйләгәнгә күрә. Һәм теге кешедән шундый подтверждение көтә: "Юк, дәвам ит, мин сине тыңлыйм, все нормально". Һәм мин ешкына все нормально дип әйтәм, нормально булмаганда да. Мин тыңлыйсы килмәскә, мин әйтәм: "Сөйлә. Нормально сөйлә". Һәм мин үземә хыянат итәм шикелле андый вакытта. Икенче яктан бу элементарно шундый әдәп кагыйдәсе шикелле. Әмма минем күз аллавымда, мәсәлән, шул ук автобуста барган очракта, минем сикереп торасы килә берәр әби керсә, мәсәлән. Мин үземне сикереп тормаска мәҗбүр итәм. Чөнки мин кешеләрнең авыз ачып әйтүләрен телим. "Кызым, миңа авырым бир әле", дип. Все. Мин рәхәтләнеп торып басам, хәтта үземә авыр булса да кеше миннән сорый икән. Әбиләрне син үзгәртә алмыйсың инде точно. Мин үземнең реакциямны үзгәртә алам инде, әгәр дә берәр әби миңа быковать итә башласа. Мин әйтә алам: "Сора", дип, мәсәлән. Мин теләсә кемгә урын бирә алам сораса. Һәм минем менә башымда, мәсәлән, стереотип бар, берәр ир-ат утырып барса, миндә беренче реакция ир-ат башы белән утыра дигән. Мин аны силтим, себереп атам һәм әйтәм: "Нинди аермасы бар соң аның миннән? Нәрсәгә ул мин утырып, ул басып барырга тиеш? Әгәр дә миңа хәзер мин үземнән сорыйм: "Гүзәл, сиңа авырмы басып торырга?" Вроде юк. Или авыр икән, сора шул кешедән урын бир, дип. Шундый, кстати, вот кызык нәрсә, син моны әйткән идең бит инде миңа бер. Һәм мин шуннан соң гел күзәтә башладым аны. Һәм узганда подкаст яздырырга килгәндә мин бик каты эчем авырта иде. Прям котыш. Һәм минем хәлем юк иде. Һәм кәеф тә юк иде инде. Һәм автобус шыгырым тулы иде. Минем янда мин күрәм, бер егет бара инде утырып, ул наушниктан. Һәм мин шундый каты сорыйсы килә аннан, әйтәсе килә: "Миңа урын бир әле, пожалуйста". Ул наушниктан, һәм ул миңа шундый шик кебек, шундый зур шик кебек безнең арада. Һәм мин борылам да шулай: "Аңламасмы?" Юк, менә борылам да сорыйсы килә, наушник күрәм дә, юк, сорыйсы килмәй. Нисәдер шундай. Наушникта булганга күрә дисеңме? Булмай ул техника Менә шул читләшергә. Ялгызлык кебек. Вот ялгызлыкта булганда бит тоже тагын да читләшәсең кешеләрдән. Именно тоже үзеңне авыртуың эчендә бер нәрсә сорыйсы килмәй. Ярар. Ничектер шушында гына справлюсь, берәр ничек баскан килешек. Мине сорарга өйрәнеп бетмәдем. Әмма үземне нык тотырга тырышам, сикереп торасы килгән очракларда. Һәм гомумән, менә хәзер мин уйлыйм, бу башкаларга карата бик зур кырыслык кебек. Менә, мәсәлән, кеше сорый ди: "Матурмы минем бу күлмәк?" дип. Миңа ул матур булып тоелмаска мөмкин. Һәм минем шундый эчтә каршылык бар. Миңа әйтергәме миңа ошамаган ул күлмәкне. Аның бит аны ишетәсе килми. Һәм минем башкаларга карата кырыслыгымның сәбәбе үземә карата кырыс булуым. Мин үземә инфантильлек күрсәтергә ирек бирмим. Мин үземне күрәм ул кешеләрдә. Мин матурмы дип сораган кешеләрдә мин үземне күрәм. Мин үземә рөхсәт итмим менә шулай нитергә. Менә шулай красоваться итергә һәм комплиментлар сорарга. Миңа ул начар кебек тоела. Үземә тыям, шуңа күрә башкаларга да тыясы килә. Һәм мин шундый бер ул искиткеч, әгәр дә синең янында якын кешең булса, сине ишетә һәм тыңлый белә торган. Мәсәлән, мин Маратка әйтә алам, сорыйм да, мәсәлән, менә бу минем прикид матурмы дип.
Эгер де миңа чынлап та аның фикерен беләсе килә икән, мин менә шулай гына сорыйм. Эгер де миңа комплимент кирәк икән, мин әйтәм, просто матур дип әйт, пожалуйста, миңа хәзер синнән комплимент кирәк дип. Һәм минем шундый көчле хәзер теләк максимальный откровенностька чыгарга кешеләр белән сөйләшкән вакытта. Һәм ул үпкәләтүгә әйләнеп кайтмасын иде. Мәсәлән, мин берәр видео җибәрәм Маратка һәм язам, просто смешно дип җавап бир и всё. Мин сиңа шуңа күрә җибәрәм. Без бу турыда сөйләштек инде менә, нидә дә теге ярату турында сөйләшкәндә чәчәкләр сорауга бәйле. Я хочу, чтобы ты догадался, что я хочу цветы, но не подал виду, что ты догадался. Ну, iki yıl тырышсаң, может догадается. Просто үзең теләдең, шуңа күрә җибәрдең. Я заказала унуттан. Чөнки мин теләдем җибәргә. Не потому что син миңа инде ярты ел буе намекаешь. Бу сөйләшү ягыннан иң катлаулы подкаст булды кебек тоела миңа. Чөнки бер яктан әле бик күп әйбер турында сөйләшеп була кебек. Ну ничек керергә белмим мин. Ну мин моны тәкъдим иткән идем бу китапны, чөнки безнең уртак танышыбыз әйткән иде ялгызлык турында сөйләшебез әле дип. Һәм супер ялгыз китап. Мин искә төштем, мин бу китапны укып бетерә алмам. Һәм бу бик интегә укуым. Әлбәттә мин аны тәкъдим итәргә уйладым шундук. Бу китапта миңа менә ул кешеләрнең тормышын менә шулай итеп ачып карауларның караңгы якларын ачып карау бик интересно иде. Шуны билгеле кешеләрнең инде. Әгәр дә авыр түгел икән кемгә дә булса анда әйберләрне кабул итү, мин бу китапны укырга киңәш итәм. Ул бераз гына киңәйтә дә кабул итү горизонтын димме соң. Мәсәлән, безнең җәмгыятьтә бар бит инде шундый проституция темасына бәйле стигматизация, аны исключительно түбән, ямьсез кешеләр дип кабул итү. Һәм алар турында теләсәнчә сөйләшсәм була, аларга өстән карасам була. Алар бит инде башка юл белән китә алалар. Нәрсәгә алар башка юл белән китмәгәннәр? Һәм ул шундый һөнәр, башка һөнәрләр шикелле. Алар аны сайлаганнар. Ә менә бу Дэвид Войнарович тарихын укыганда миңа бик авыр булды беренчедән. Икенчедән миндә шиксез кызгану барлыкка килде менә шул юлга кирип киткән кешеләргә карата. Һәм хатын-кызларга, һәм иратларга. Чөнки ул юлга рәхәттән кирип китми беркем дә. Җиңел акча булганга гына да кирип китмиләр аннан. Чөнки җиңел акчаны башка эшләрдә дә табып була. Исключительно андый кешеләрнең барысында да диярлек ниндидер көчле травма була. Я ул әтиәнисез үсә. Я аны көчлеләр кечкенә вакытында. Я ул балага әтиәнисенең игътибары җитмәү нәтиҗәсендә бик иртә зур сәргә туры килә. Ул бәхетсезлек бөтен очракта да. Һәм менә ул планда бу китап мине мәзгенә монда бурып җибәрде. Башка юнәлешкә фикерләремне. Ну, авыр. Гомер буе бәхетсез булу ул синең выбор. Әмма тормыш башында бәхетсез булу һәм шундый бәхетсез тормышта яшәү ул синең выбор түгел. Ну, балачакның бәхетсез булуы. Ул сиңа эләгә һәм бик авыр үзеңне сәламәт кеше хәленә китерү, шундый җәрәхәтле, рәхимсез балачактан соң. Һәм син аны бит аңың белән аңламаска да мөмкинсең. Әйе. Һәм мәсәлән, син кирип киттең ниндидер начар юлга, ул синең өчен никадәр генә авыр булса да нормага әйләнергә мөмкин. Как норманың бер варианты кебек. Шуңа күрә аннан аеруча авыр чыгарга. Без просто шулай җиңел уйлыйбыз инде күп очракта.
мен бик нык ачуымны чыгара, мәсәлән, еш кына карма, галәм дип сөйләшкән кешеләр. Син тартып китергәнсең улай берне дип. Ә нәрсә эшләдең микән син элекке гомерендә синең белән менә бу хәл булсын өчен дип. Ул шундый хөрмәтсезлек икенче кешегә карата. Менә шулай дип әйтү. Мин үзем турында сөйләсәм, теләсә нәрсә сөйли алам. Син дә үзең турында сөйләгәндә теләсә нәрсә сөйли аласың. Әйе, минем белән шундый авыр хәл булды. Мин, мәсәлән, аварияга эләктем. Мин аны тартып китергәнмендер дип. Һәм мин бик хөрмәт белән караячакмын синең шулай уйлавыңа. Әмма син икенче кеше турында сөйләгәндә, нәрсә эшләдең микән син бу хәлне тартып китерлек дигән фраза әйтәсең икән. Минем өчен ул шундый кызыл флаг. Син хөрмәт итмисең икенче кешене просто. Ә менә ул карма, галәм белән хыялланган кешеләр бик яраталар менә шундый әйберләр кулланырга. Минем бик нык ачуым чыга. Ярар, психосоматика белән җенләнә инде күп кеше. Теләсә нинди авыртуга бәйле тамагына авыртса син нәрсәдер әйтмәгәнсең, әйтергә теләгән фикереңне. Муеның аркаң сызласа син артык күтәрә алмаста йөк күтәрәсең тормышыңда һәм башкалар. Хәтта онысы да минем ачуымны чыгара әле бераз. Ул шул кадәр кыйммәтсезләндерү кебек син хис кичерешләреңне. Мин әлегенә топтым кебек психосоматик авырулардан идеальный чишелеш. Кадак каласыра. Ул син бөтен напряжение бер юлы җибәрә. Сразу бөтен авырту. Аягың мисорубка тыккан шикелле була, но башка бөтенесе китә. Менә мин үземдә әле сиздем, миндә все-таки бар икән ниндидер зрәк кенә гаеп хисе, что мин әйттем бит, карма белән җенләнүчеләр дидем. Минем төрле уйламаган, башка төрле уйлаган кешеләргә карата тискәре караш булуымны бик кабул итеп тора алмыйм бугай мин. Күбүтте мин бөтен кешене бер тигез кабул итәргә тиеш. Менә шундый тупость уй бар минем башымда. Миңа ошамаса да. Карма. Миңа карма нормальный штука кебек, әгәр аны узган тормышлар белән бәйләмәгән чиракта. Ягъни синең кармаң менә шушы тормышта гына действует дип санаган чиракта, мәсәлән, миңа әйтә икән, мөселман абыйсы, Аллаһ ризалыгы өчен ди икән. Мин аны кабул итәм, кармам чиста булсын өчен дип. Яки ничегәндә намусым чиста калсын өчен. Мин канәгать булсын өчен. Ну, бөтенесе бер үк минем өчен синонимичный фразалар. Һәм менә бу тормышта карма бар, ну, ул ниндидер магический штука түгел, не просто әгәр син яхшылык генерируешь икән, сиңа яхшылык килә. Әгәр син начарлык генерируешь икән, сиңа начарлык килә. Әгәр син ниндидер бүтән сәер эмоция генерируешь икән, ул сиңа күбрәк килә. Әгәр син ялгызлык генерируешь икән, сиңа ялгызлык килә. Просто, ну, менә син нәрсә эчендә яшисең, нәрсәне син күбәйтәсең, ул сиңа килә инде. Минем өчен нишәптер менә ул карма, галәм кебек сөйләшүләр шундый мемный әйбер кебек кабул ителә хәзер. Минем карай узган тормышта. Минем гел күләсе килә андай әйберләрдән. Мәсәлән, миңа бер TikTok очрады, анда бер абый әйтә, миннән сезгә киңәш. Әгәр дә сез күп акча эшләргә телисез икән, бу эшегезне ташлагыз янында. Иртә белән ул түбән вибрацияле автобуста барып, сез акча эшли алмаячаксыз ди. Ул аны көлеп сөйли, ул аны сарказм белән сөйли, җитди түгел. Минем өчен менә ул сөйләшүләр примерно менә шулай ишетелә инде бөтенесе дә. Минем гел көләсе килә ул түбән вибрациялар дигәннән. Әмма кеше үзе турында сөйли икән, мин аны шундый интересный тәҗрибә буларак тыңлыйм. Вот. Минем турында гына сөйләмәгез. Миңа гына әйтмәгез ул әйберләрне. Үзегез теләсә ничек кабул итә аласыз. Бәлки просто без барып җитмәябез әле. Ну, әйе. Бәлки. Минем аңыма сыя алмый, ничек без узган тормышта бүтән нәрсә булабыз, мәсәлән, төрмә сакчысы. Ничек мин узган тормышта төрмә сакчысы була алганмын. Кем әйтте сиңа шулай дип? Юк, минем апайның нинде карта буенча нәрсә дип исәплиләр. Нотальная карта? Юк, хәтерләмим. Ниндидер карта буенча, в общем, исәпләгәннәр. Аңа чыккан, что ул төрмә сакчысы булган элекке тормышында. Вот ничек мин төрмә сакчысы була алам, мәсәлән, элекке тормышымда. Мин просто булганмын, элекке тормышымда
груша, шие, творог, нерсе ошаган менем әне беремін уақытта шу болғанмын инде мен. Һәм нерсе сеңген мен аны бүтін нерсе ошаган, бүтүнүсү шу болғанмын ие. Ну, груша үскәннәмдә дидер мәсәлән ташлуырында, менә таш булганмын ди мисал өчен, ташның минералында. Ие, бәлки, мөгаен. Мин бер Әмма нинди төрмә сакчысы булган? Ну, бәлки кисәкчеге, нинди төр кичкенә генә. син атомнар мәгънәсендә уйлыйсың инде. Ну, ие инде, ну, ничек башкача мин була алам төрмә сакчысы мәсәлән ускан. Ну, мен бит инде тулайым үләдә миңа күчүп утырмый бит инде ул. Менә алар Миңа кусып просто нәрсәне аңлау. Жан. Юй. не постигли. Дисеңме? Без да. Миңа мәсәлән бер кыз, мин аны бик нык хөрмәт итәм, миңа бик нык ошый аның дөньяга карашлары. Ну, миңа бик кызык булды бер ситуациядә. Мин аңа үземнең әбигә бәйле травмирующий бер вакыйга турында сөйләдем дә инде. Вакыйга түгел инде, үземнең хис кичерешләрем турында. Һәм инде аны ничек хәл итүем турында да сөйләдем инде. Булды, мин психологка бардым һәм ул әйберне хәл итеп бетердем уже, дидем. Әмма ул әйтте, бәлки элеккеге тормышында син шул әби булгансыңдыр. Әбиең синең оногың булгандыр. Һәм син аның белән үзеңне нәкъ шулай тоткансыңдыр. Һәм хәзер ул сиңа күрсәтә, менә алай тотуның нинди начар булуын. Зашибись. Шундый җиңелме? Моннан да җиңелрәк аңлату табып булмый иде әле. Миңа калса все-таки нәрсәдер белмәйм просто. Беләм. Мин бик хөрмәт итәм төрле фикердә кешеләрне, мин көләсе килә бу әйбердә. Тем более, мин бит инде әйттем, мин хәл иттем бу әйберне дип, мин аңладым. Мин кабул иттем. Тукта, син бу ясылыктан да уйлап кара. Бәлки тагы да грандиозрак әйберләр ачылыр. Ну, әдәби әсәр өчен бик интересный дип уйлыйм мин, ниндидер фантастик әсәр өчен. Прикинь, фильм ахырында ачыклана, что минем әби ул мин үзем. Һәм мин үземне Вообще шиш. чмырит иткәнмен шул гомер буе. Да. Миңа да шундый ниләр килә соңгы вакытта. Шундый сюжетлар кольцевой. Ну, ана шулай фикерләүчеләргә бәйле иң мөһиме, алар канәгать һәм алар анда җаваплар табалар. Алар анда чишелеш табалар. Алар үсәләр. Иң мөһиме менә шул. Вот. Без үсәргә тырышабыз. Икенче юнәлештә. Шуларны аңларлык дәрәҗәгә. Алар өчен без, бәлки шундый түбән вибрацияларда койный торган кешеләр инде. Менә мондай сочетание ишетелмәгән иде әле. Казынабыз. Түбән вибрациялар һәм югары вибрациялар. Әгәр дә син негатив халәттә йөрсәң икән, син түбән вибрацияда һәм галәм сине чүп-чар дип кабул итә, ул сине ишетми. Әгәр дә син ярату, хөрмәт һәм соклану сибеп йөрисең икән дөньяга үзеңнән, димәк син югары вибрацияда һәм галәм шуны гына күрә. Вот, миңа шулай аңлаттылар. Бер яктан логично. Әйе, син рәхмәтле була башласаң, күбрәк игътибар итә башласаң, матур, үзеңне сөендерә торган әйберләргә, аларга күбрәк әһәмият бирә башласаң, син ул әйберләрне күбрәк күрә башлаячаксың андый әйберләрне. Мин йога белән шөгыльләнә башлагач, чынлап шулай булды да. Инде шулай. Медитация. Простите, мин үземне түбән вибрацияда дип санамыйм. Матур браслет. Алар серфныкылар. Серф дигәннән, минем исемә төште бер халәт. Серфның Столбов урамында урнашкан ноктасында, анда бит пиццерия бар. Анда кергәчтә өстәлләр тора һәм ул озынлыкка, буйга сузыла уң якка китеп. Һәм анда менә шул уң якка китәсең, анда тора касса. Һәм ул шактый озын сузылган әле, анда бик күп урын. Менә кергәч тә
Анда оң якта әзгене анда шифонер шикелле бер тора шкаф инде. Без кич белән кердек анда, ут теге якта яна, кассалар ягында. Ә шифонерның бу ягында кергәч тә арткы ягында инде ут янмый. Тегеннән генә яктылык төшә. Һәм миндә шундый рәхәт хис барлыкка китерде ул. Мин болай да яктылыкны бик яратмыйм тин ясалмавыкны. Монда кереп утырасың һәм син өйдә шикелле. Менә залда, теге шифонер белән бүленгән зал, залда тегендә әтиме, әниме телевизор карыйлар, алар нәрсәдер сөйләшәләр. Алардан төшә яктылык һәм син шул яктылык утында нәрсәдер эшләп утырасың. Һәм син үзеңне үз урынында кебек шундый ялгыз түгел дип хис итәсең. Шундый рәхәт хис. Бөҗе исем китә минем шулай. Бөтенләй бер балачактан бездә. Кичкенә вакытта түгел, инде берничә ел элек көндәлеккә язып куйганмын. Мин аңладым нәрсәгә хайваннарның шулай сыйпаганны яратканнарын. Чөнки аларны кичкенә вакытта әниләре ялгый. Вот псиләр немесе постоянно ялыйлар да ялыйлар. Һәм менә былай түләр аларның. Алар бит имгән вакытта менә шулай итәләр. Аларга рәхәт. Һәм шул халәткә яңадан кайталар шикелле, шулай иткән вакытта. Искиткеч. Без һаман үзебезнең корындагы вакытыбызга кайтырга теләгән шикелле, шундый максималь безопасность төзергә телибез, иминлек, шундый җылылык, һаман шуңа тартылабыз. Шундый не бар иде. Костер китапта очраган иде миңа. Утраченный внутриутробный рай дигән. Миңа бик исем китеп истә калды. Реквием по мечте фильмын караган бармы? Ул бик авыр фильм. Анда Джаред Лето уйный. Хәтерлисеңме? Наркоман турында. Анда наркоман, проститутка, расстройство пищевого поведения булган бер хатын һәм тагын бер егет, шулай наркоман бугай. Аларның дүртсенең дә шулай параллельно тарихлары күрсәтелә. Алар бөтенесе бер-берсенә бәйле кешеләр. Һәм иң азакта алар фильм бетә һәм алар бөтенесен күрсәтәләр. Алар ана корында шикелле шулай дип яталар. Һәм алар канәгать йөз белән шундый. Алар дүртсе дә үләләр. Юк, бөтенесе дә түгел. Берсе точно үлә. Һәм алар менә шундый нидә яталар. Һәм шулай әйтәләр дә бит, ана корында халәткә килеп яту баланы нитә дип, кешене дәвалый ала дип. Ул бик күп көч бирә, кстати. Ну, мин аны ничектер үзем өчен генә бик энергетически наполненный хәл ни дип уйлыйдым, поза дип. Ну, син бит әйтәсең. Мин бик яратам шулай ятырга. Ул шундай тынычландыра, бик катты тынычландыра. Һәм син үзеңне үзең кайгыртасың кебек, менә шул син үзеңне кочаклап ятасың менә шулай. Һәм син үзеңә менә шул ана яратуын һәм җылысын бирәсең кебек. Монда әйткән иде, ялгызлык хисен, ялгызлыкны элек кичергән кешеләр, әмма хәзер уже ялгыз булмаган кешеләр бик авырлык белән искә төшерәләр дип. Я искә төшерә алмыйлар бөтенләй. Һәм шуның аркасында ялгызлык бөтен яклап обесцениваться итә. Хәтта аны кайчандыр кичергән кешеләр тарафыннан да. Тоже шулай. Ничек кенә тирән кичермәсәм дә мин аны хәзер алай тирән чума алмыйм кебек менә аны күзәтүгә. Просто миңа ул хәзер хас түгел. Мин белмим, мин хакым юк шикелле анда. Булырга. Аның турында нәрсәдер сөйләргә. Һәм без ялгыз булмау турында сөйләшәбез. Мин кисәк кенә сүзем бетте. Чөнки мин башка әйберләр турында уйлый башладым. Син бармы әле сүзең? Юк бу инде. Монсында без максимально сыктык инде бүтән килгән әйберне. Мин бик күп нәрсә әйтәсем бар, но без ул направлениедә китмәдек шуңа күрә. Һәм мәгънә юк уже аларны сөйләүдә. Алайса тамамласак буладыр.
сау болыңыз. Шулай ғана тамамыз ма? Шулай ғана тамамыз. Сау болыңыз. Келесі шығарылышқа қадар. Сау болыңыз.